Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Иртәнге сәламнәремне сезгә мин Эльза Әхмәтҗанова җиткерәм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга күңел күтәренкелеге, тыныч, матур көннәр теләп калабыз. Ике туган бергә килсә, сандугачтай сайрашыр ди халкыбыз мәкале. Ә туганнар күп җыелса, бу очракта инде очрашу сайрар кышлар кичәсенә әверелә. Аяз һәм Нәкыя Гыйләҗевләрнең төп йортлары нәселләрнең 4 буынны берләштерүче гаилә учагы. Шундый җылы очрашуларның берсендә безнең төшерү төркеменә дә кунак булырга насыйп булды. Нәкыя апа иртән үк күңелле мәшәкатьтә, башкача мөмкин дә түгел. Ирак Гарәп әмирлегеннән ялга анага Муса кайткан бит. Һәм Гыйләҗевләрнең төп йортларында бергә уйнап үскән туган тумачаларын җыярга уйлаган ул. Менә булар инде минем оныкларым турыдан туры. Менә Сәлимҗаным, Мусам, Галиям, Зифам, Миләүшәм. Болашақта да шушы урынга килгән идек, үскәч тә шушында киләбез. Менә бер шундый урын булгач, күңелгә бик җылы. Шулай килер урын булгач, әби исән булгач, бик рәхәт. Баласы балдан татлы дип әйткән сүз инде ул гомергә бара. Онсында сүз дә юк. Оныкларымны сагынып көтеп алам, оныкчыклар. Менә бит инде бүген килү шуның дәлиле. Алар миңа тартылып торалар. Менә ел сайын кайтып йөри. Муса гадәттә әле кайтып үзара гына шырышкалап миңа килеп китә иде. Муса булай бу юлы инде кайткач ник әле аерым йөрибез дип әйдә бергә әби янына барып яшьлегебез турында сөйләшеп утырыйк дип менә бүген үниттеләр бит. Менә алар мин аларны яратып тормасам, алар миңа тартылмаслар иде. Нәкыя апа бүгенге көндә 9 оныгы һәм 6 оныкчыгының яраткан әбисе. Оныкларының киләсен белгәч, тыңгы белмәс җан Нәкыя әбиләре бөтен күңелен, кул җылысын салып, аларның иң яраткан ризыкларын әзерли. Әле бит базарга да үзе йөри, күзләр генә тимәсен үзенә. Камыр салганда хатирәләргә уралам, елап та алам, көләм дә ди Нәкыя апа. Әбигә барганда без ниндидер гел имтиханга барган кебек барадыр әйтәр. Әби бабайга әдәм бөтен әзерләнергә кирәк. Сакламга матур әдәби, саф татар телендә сөйләшергә. Үзебезнең дә канунына сеңгән күрәмсең, чөнки әбидән дә, әтидән дә, аннары хәзер үзебездә, үз балаларыбызга безгә нәкъ шундый ук гадәтләр, нәкъ шундый ук кыйммәтләр җиткерергә тырышабыз. Әйдә татарча кирәк, телне онытмаска, белергә яхшырак. Һәр тел нәрсәгәдер кирәк. Нәкыя апа һәр вакыт оныкчыкларының килүенә өр-яңа китап әзерләп куя икән. Бу юлы татар халык әкиятләре. Менә кайттым әле мин буларны җый. Әле күптән түгел кайттым, менә буларны сез килүгә кайтып куям. Гыйләҗевләр гаиләсендә Нәкыя апаның әнисе 33 ел бергә матур гомер кичерә. Балаларны тәрбияләүдә сөйләп бетергесез ярдәм күрсәткән Нәүбәхәр апа аныкларына еш кына китап укый торган була һәм китапка карата мәхәббәтне ул уята дисәк тә, бер дә ялгыш булмас. Шулай китап укулары мине иркәли ди торган янкәй. Аяз белән Нәкыяның уллары Искәндәр, Мансур, Рашат үсеп беткәч, нәсел дә ишәя бара. Оныклар туа. Шунысы хикмәт, 3 ир баладан соң бер артлы 3 кыз онык тууы Гыйләҗевләрне аптырашта калдыра. Кызлар туа, Аяз
Оптырады. Bu hindi hikmet buldu bu. İlk birinci valiyat o da İskender'imnin oğlu kızı. Ondan ikinci bulup Zifamı. Yok, Milevşe Milevşe 4 ayga alarak. İskender'in ikinci kızı o da Milevşe. Üçüncü bala o da onukları indi bizde. Zifat o da. O yaz optırada da kaldı bizning için büyük optıraş buldu. Kız balaga ko'nikmagan. Kız balalarını neşe gitip kuyovga topshiribmiz. O'zlarini oila qurliq bo'lib o'stira olarmizmi deb o yaz burshuluğa qoldi. Olga toba ketdi malaylar. Мен иң улы бала, иң бірінші ынық болып шығам инде. Мен туғанда, мені мында алып қайттылар, иң бірінші болып. Һәм бір арамында тұрып алдылар. Анарсын енді көшінділер. Һәм бірінші ынық болу, ол бір яқтан бек зор жауаплылық. Һәм екінші яқтан шундай бір рәхәтлігі де бар. Бірінші ынық битінде Инде ихтибар, мен бірінші ынық болып. Һәм мында келіп инде балалар белән шаугыр уйныйлар ие. Миләүшә Зифа белән уйныйлар ие шаугыр. Муса Шәлимҗан белән, алар яшьләре белән туры киләләр ие. Һәм мин олы апа буларак инде буларны бөтенсен дә караулап җирдем. Бүгінгі көндә кызлар үсеп, тиң парлар табып, инде үзләре дә балалар үстерә. Гаилә кыйммәтләренә килгәндә, әби белән бабасы арасында булган мөнәсәбәтләрне үзләренең гаиләләренә үрнәк итеп алганнар. Әби бабайны бик хөрмәт итә иде, шиксез хөрмәт итә иде. Бабай йокласа bir нинди тавыш булырга тиеш түгел иде. Баба йоклый, бер уянса, аннан тагы йокыга китми. Бик саклый иде аның йокысын, аның тынычлыгын. Ул язса инде, анда сүз дә юк. Бабагыз яза, без шыпырт кына инде аяк ишендә гына йөри идек. Бик зур ихтирам, хөрмәт күрсәтә иде әби бабайга. Ниндидер бик кызыклы кешеләр җыйладыр ие. Мен гадәти түгел. Һәрбер кеше бабай бит инде ул бик кешеләрнең чакырып, танышып китсә дә, шундук кунакка чакырадыр ие дә. Карчык өстәл әзерлә, әбинең ярты сәгатендә бәлеше дә, фәләне дә, тегәне дә бөтенсе әзер була торадыр ие. Яра. Менә әби минем өчен ул шундый кунакчыклыкның үрнәге. Менә хатын кызларның, менә хәзердә менә инде күпме 86 яшьтә, менә шулай уйлап карагыз, менә үзе 5-6 тортлар пешереп, пироглар пешереп, бөтен салатларын, бөтен ипиләрен үзе генә пешереп, аны ул менә яшь вакытында да шундый булган, хәзердә нәкъ шундук энергия, менә миңа әби шул яктан зур үрнәк. Нәкъя апага Аязның кулы тигән һәр кәгазь кисәге дә кадерле. Менә монда Аяз абыйның улларына алган уенчыкларына кадәр саклана. Менә бит тагын маймыллар. 3 маймыл булды, әйме? Әйдә саныйга әле синең белән. Санап күрсәтәсең миңа? Бу конструкторны бабай Рашат абыйга алып килгән иде. Минем әтием дә Мансур Гыйләҗев уйнаган иде, Рашат абый да, Искәндәр абый да. Аннан соң без уйнадык. Хәзер бәләкәй поколениедә кечкенәләр уйныйлар. Җәй айларын Гыйләҗевләр гаиләсе балалары, соңыннан оныклары да язучыларның Займиши бистәсендә урнашкан бакчада уздыра торган була. Займишига барып, анда бабай белән балык тоткан булды. Яратадыр янда кимәгә менеп бер тапкыр üzülде бит кармактан. Менә шушындый балык иде, чыннап та. Аны чирткәне дә күренмәде. Бабай аны теге башка урынга алыштырыйм дип тартып чыгарган ие. Менә мондый балык üzülде дә китте йөзеп. Шул истә, бәйтә булып чыкмады. Бабайның да кайфы китте инде ул заманада.
Менә мәсәлән без урманга бардык аның белән, ул таяк алайды, карт иде инде, начар йөрийде, таяк алайды. Һәм миннән гел көлә иде, берәр нәрсә уйлап таба иде. Шул таяк белән, бу таяк гөмбәне үзе таба ди. Һәм гөмбәне тапкач шилтый башлый ди. Гөмбәне кисеп алганчы шилтауыннан туктамый. Һәм гөмбә таба да инде бабай. Әбине чакыра. Нәкыя тизрәк гөмбәне кис, шилтый, хәзер шукракланам дип. Шулай кычкыра иде әбигә. Мин борчыла идем инде, таякның шилтаганын бабай гына ишетә иде. Һәм менә ул гел шулай тирә-як әйберләрдән миңа шулай әкиятләр уйлап чыгара иде. Миңа аның белән бик күңелле иде. Сөйләшкән арада иң яратып ашый торган шулпалы бәлеш тә өлгерде. Гаилә бәйрәмнәренә, истәлекле вакыйгаларга итле бәрәңгеле бәлеш пешерү гадәте Аяз абый исән чакта ук кирип Ләкин калган. чакта балалар 4-5 яшьлек чагында менә шушы тәңкәсе өчен кемгә менә шуның өчен бәхәсләш кемгә бу юлы эләгә. Нәкыя апа белән Аяз абыйның олы уллары Искәндәр дә әнисе янына кирип хәлен белеп китми булдыра алмаган. Җылы очрашулар, күңелле хатирәләр, Гыйләҗевләрнең тарихына тагы бер көн якты истәлекләр белән уелып калачак. Әстинадагы фотодан матур нәселгә нигез салучы гаилә башлыгы, халкыбызның бөек улы Аяз Гыйләҗев карап, шатланып, горурланып тора сыман. Халык тарихын аның бөек уллары һәм кызлары яза. Милләтне югары дәрәҗәгә күтәреп, аның данын ил дөньяга тарата. Язучы, фәлсәфәче Рабит Батулла татар милләте хакында булган уйлары тапшыруыбызны дәвам итә. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Без менә яхшы атка атланып, тарих буйлы тиз генә чабып, илдереп, әкрен генә бу заманнарга якынлашабыз. Әлбәттә, шундый зур тизлек белән тарих буйлап ыргып чапканда бик күп әһәмиятле фактлар, гыйбрәтләр, сабаклар төшеп тә кала торгандыр. Ләкин бит безнең максатыбыз артык тирәнгә керү түгел, бары тик үзебезнең тарихыбызны һәм үзебезнең кем икәнлегебезне бераз барлап чыгу. Шуңа күрә узган дәресләребездә йомгак ясалган булса да, кыскача гына мин сезнең исегезгә төшереп китәм, чөнки без инде күчәбез сәнгать ягына, шагыйрьләр ягына, зиһният ягына, культура ягына, мәдәният ягына күчәчәкбез. Әйткәнебезчә, безнең тарихчыбыз, безнең Геродотыбыз кебек бөек тарихчыбыз Ризаэддин Фәхретдин безнең тарихыбызны 5-кә бүлеп карый. Һәм аның 5-нче өлешен, советлар өлешен, коммунистик заман вакытын язарга курка. Мин моны иҗмакка кергәч, теге дөньяда язармын дип, ярым шаяру, кара бер юмор белән тәмамлый үзенең язмалар. Аны 7 өлешкә дә бүлеп карарга мөмкин. Әлбәттә, бу шартлы бүлүләр. Без бу тапшыруларыбызда 4-кә бүлеп карыйбыз. 4-кә бүлеп карыйбыз. Әйтик, müstəqillik şırı, Bulgar şırı, Altın Urda şırı, Qazan xanlığının müstəqilligi, həm Qazan xanlığının yığılığı, həm zulüm vaqtı. Şunu hatta zulümni da 2 türgə bölüb qararğa mümkün. 2 etapqa, 2 dövrgə bölüb qararğa mümkün. Revolyusiyaga xatlı zulüm nindi bulğan, revolyusiyadan soň zulüm nindi bulğan. Alarının ayırması bik zor. Hatta bik zor ayırması. Min tatar халкының милләт буларак ыйлышуын ярым шаярып булса да былай күз алларга тәкъдим итәр идем. Әйтик, сөт. Сөт әле ул име май түгел, каймак түгел. Безнең сөт чагыбыз булган. Татар бугазыннан Дунайга кадәр, кутыплардан алып Һиндстанга кадәр булган җирләрдә безнең бурынгы бабаларыбыз сөт кебек җәелеп, таркалып яшәгәннәр. Монда әле кемнең нинди милләт икәнлеге мәгълүм дә булмаган. Кабиләләр булган, кабиләләр бер-берсен йотканнар, бер-берсен иреткәннәр эшләрендә име. Менә бу түрк заманы. Бүгенге төркләр түгел, әйтик. Алар да түркләр. Бүгенге түрк каганатлары заманы безнең сөтле чорыбыз. Инде сөттән каймакны айырып алу чоры, ягъни тарырак мәгънәдә бу инде Булгар белән Алтын Урда чоры, каймак чоры.
Мында инде ниндидер күләмдә милләтнең чагылышлары табылган. Каймактан май төшерәбез. Казан ханлыгы инде безнең бүгенге милләтебезнең нигезе. Без милләт буларак инде өлгереп киләбез. Казан ханлыгы чорында менә бу май, тыгыз май кисәге Казан ханлыгы чорындагы татар халкының яшәеше. Алга таба ничек? Милләт буларак оешкан. Зулым вакытында сары май бар бит әле. Теге майданда кыйммәтлерәк сары май бар. Ул бузылмый, узак саклана. Сары май вакыты ни гаҗәп ки. Нинди бер мугҗиза бу. Зулым вакытында безнең милләт буларак оешабыз. Парадокс бер әйбер. Әйтик, Пугачев явыннан соң безнең калкынышыбыз, алгарышыбыз, прогрессыбыз башлана. Шунда башлана безнең бүйек шагыйрьләребез, шунда башлана безнең бүйек галимнәребез, шунда башлана безнең мәрҗәниләребез. Аннан соң 5нче елгы революция, зулым вакытындагы революция ныклап торып безне милләт буларак күтәрә. Парадокс, милләт буларак Сталинның әйтүе буенча милләт булыр өчен фәлән-фәләннәр кирәк, һәм соңгысында әйтә, башка чит ил белән шиктәш булырга кирәк милләт булыр өчен ди. Бу Сталинның үзенең уйлап уйдырмасы. Ләкин татар халкы шиктәш бер генә чит ил дәүләт белән дә оешмаган, дәүләте булмаган килеш, армиясе булмаган килеш, суды, мәхкәмәсе булмаган килеш милләт була белергә. Бу дөньяда бердән бер милләт. Россиянең ишендә милләт була белергә. Нәрсә соң ул милләт? Үзенең культурасын үз акчасына тәэмин итү, үзенең буржуазиясын булдыру, газета журналлар чыгару, театр оештыру, патшадан бер генә тиен сукыр тиендә алмыйча. Мануфактура заводлары, безнең миллионерларыбыз, ат заводлары, Англия, Франция белән сату итә торган Ишмуратовларның заводлары, йын заводлары китә, акчураларның, җәүһәрчелек һәм башка мехчылык барысы да татарларның байлары кулында, һәм алар журналлар чыгарганнар, үзләренә аерым милләт буларак әзерләнгән. Һәм татар зыялылары Каһирәдә, Сорбоннада, Хамбургта, Берлинда барып укыганнар, Истанбулга барып укыганнар. Бер тиен алмыйчы патша хөкүмәтеннән. Бу милләт булмый, кем булсын? Әлбәттә милләт. Тыгыз милләт. Без 30нчы елларга кадәр шул тыгыз милләт булып дәвам иттек. Инде тагын нәрсә соң? Безнең тарихыбыз бары тик сугышлардан гына торганмы? Татар баһадирларының җиңүеннән генә яки җиңелүеннән, бик күп җиңелүләрдә кичергән без халык. Безнең халык. Нәрсә соң ул име культура калдырмаганмы үзенең артыннан? Монтескье әйтә, французның философы. Алар ди, алдан күрүчән булмады татарлар, үзләренең тарихын язып калдырмадылар ди. Шуңа ияреп булса кирәк, Карамзин да әйтә. Татарлар үзләренең тарихына битараф булдылар ди. Ләкин материаллар җитәрлек, тарихыбыз да бар. Хәзергә киләсе тапшыруга кадәр сау булыгыз. Сезгә иминлекләр телим. Изге анам, туган җирем, туган телем, туган ил, кешенең рухи дүрт саны исән булса, бәхет шул. Нәҗибә Сафина. Бүгенгә шулар иде. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Тормышыгызда яхшы кешеләр, матур хәбәрләр, кызыклы вакыйгалар гына булсын. Исән, имин булыгыз.